Сәлем, дуслар! Сәлем! Біз тез зарядканы башлыйбыз. Бүгінгі тапшыруыбыз һава торышына багышланыр. Иртән беренче булып кошлар уяна. Алар үзләренең канатлары белән оча. Әйтәгез, алар кебек очабыз. 1, 2, 3, 4. Җил искәндә агачлар ян-якка тирбәлә. Әйдәгез, без дә кулларны өскә күтәрәбез һәм ян-якка иеләбез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяз кич вакытында күктә йолдызлар җимелде. Алга иеләбез, куллар күкрәк читлеге янында, аннары сикерәбез. 1, 2, 3, 4. Яңгыр тып-тып ява. Без дә аякларыбызны тыпырдатыйк. Куллар билдә, аякларны күтәреп атлыйбыз. Дуслар, бүгенгә шулар иде. Сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Хуш-хуш!